أحب الوفاء بشان الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Кардәшләрем, бу хәл бер мәчеттә булган иде. Инде алдарак бер яшь җегет басып тора. Намаз укып тора инде менә шулай. Артта бабайлар утыралар. И бу бабайлар әйтәләр инде, кара әле, бу яшь җегет, кара, намаз укый. Без әле яшь булганда укымый, укымый идек бит, кара әле. Ә бу бит яшь җегет ишетә бит ул. Һәм ул борылып, мин ураза тотам ди теге. Шуңа күрә менә шул уразабызга Алла бирсә кайтабыз да инде. Аллаһ Субхану ва Тааля Коръәни Кәримдә әйтә. Уразаның Аллаһ Тәгалә биргән әмерләренең нинди максаты дигәндә, Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Юридуллаһу бикумул юсра ва ла юриду бикумул уср. Аллаһ Субхану ва Тааля сезгә җиңеллек тели. Ул сезгә авырлык теләми. Нинди генә Аллаһының әмерен алмыйбыз, аны үтәгәндә үзебезгә тормышны җиңеләйтәбез. Ничек кенә без уйламыйк, юк, менә намаз укый башлыйм, авыррак була, вакытым булмый, тегеләй була. Бу хата фикер. Бу фикерне шайтан безгә җиткезә. Чөнки Аллаһ субхану ва тааля безне яралтты һәм безне яралтып шул кануннарын да безгә иңдерде. Безгә тормышны җиңеләйтер өчен. Чөнки Аллаһ Тааля үзе безнең ул кануннарны булдыруда мохтаҗ түгел. Без анарга үзебез мохтаҗ, ләкин зәгыйфе булганга күрә без аны аңлап бетерә алмыйбыз. Аллаһ субхану ва тааля Коръән Кәримдә шулай әйтә: "Ва маллаһу юриду зулман лил аламин." Аллаһ бәндәләрнең һичберсенә дә золым теләми. Али Имран сүрәсе 108 аят. Менә теге җомгада без сина сөйләшкән идек уразаның максаты турында. Һәм уразаның максаты нәтиҗәсе буларак тәкъвалык булырга тиеш. Менә шул тәкъвалыкка ирешер өчен, кардәшләрем, ашау эчүдән тыюлдан башка, без үзебезне, телләребезне, күзләребезне һәм гамәлләребезне сакларга тиешбез. Ягъни тел белән игелек сөйләргә, Куллар белән игелек эшләргә һәм телләребезне яман, ялган сүзләрдән сакларга тиешбез. Һәм моның белән шуларны үтәп Аллаһка өметләнеп, Аллаһ Тәгалә кабул итә дип ышанырга тиешбез. Чөнки Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ла тaqнату мин рахматилла. Инналлаһа ягфиру зунуба җамиа. Иннаху хуал гафурур рахим." Аллаһының рәхмәтеннән өмет өзмәгез. Чөнки тәүбә итеп төзәлгәндә Аллаһ гөнаһларны ярлыкаучыдыр. Ул, ул ярлыкаучы вә рәхимле. Зумара сүрәсе 53 нче аят. Әлбәттә, Аллаһка шөкер, намаз укыйбыз. Уразасын тотабыз. Коръән укырга тырышабыз, зикерен тартабыз. Бу гыйбадәтләрнең яисә гыйбадәтнең асылы. Аллага шөкер, тырышабыз, булдырабыз, Аллаһ ярдәм белән. Ләкин безнең вазыйфабыз, иманлы кешенең вазыйфалары моның белән генә чикләнми. Чөнки тагын да иманнарыбыз камилрәк булсын өчен, кардәшләрем, без кешеләргә риясыз, Аллаһ ризалыгы өчен кешеләргә дә ярдәм итәргә тиешбез. Күрше булсынмы, туаның булсынмы, хатының, балаң булсынмы, нинди генә кеше булмасын, игелектә без ярдәм итәргә тиешбез ул кешеләргә. Аллаһ субхану ва тааля Коръәни Кәримдә әйтә: Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Инналлазина аману ва амилус салихати саяҗалу лахумур рахману вудда. Дөреслектә Иман китереп, игелекләр кылганнарның күңелендә мәрхәмәтле Аллаһ сөю хисен уятачак. Мәрьям сүрәсе, 96 нчы аять. Һәм хакыйкый рәвештә, әгәр дә берәр кешегә ярдәм итсәң, үзегезне искә төшерегез әле. Берәр кешегә ярдәм итсәң, игелек кылсаң, йөрәктә, күңелдә шундый рәхәт булып китә. Һәрбер кеше аны сизгәне бар. Менә бу рухи ризык. Ихлас күңелдән Аллаһ ризалыгы өчен ярдәм итсәң, тагын да күбрәк сөенеч йөрәгеңдә уяна. Тагын да күбрәк игелеккә, динебезгә карата мәхәббәт уяна башлый. Ә бу инде җәмәгать бик зур нигъмәт. Әгәр дә кеше диннең ләззәтен, диннең матурлыгын сизә башласа, белә башласа, Монарга бернинди дә бәя биреп булмый. Бу бәясез нигъмәт дип атала. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи вәсәлләм үзе дә үзенең мисалы белән кешеләргә ярдәм итәдер. Мәдинәгә килгәч, мәчетне төзи башлаганда, үзе дә мәчетне төзегәндә кушыла башлады. Үз җилкәсендә ташларны ташый башлады. Ул бит уйлап карагыз, ул бит әмир, әмир бит инде. Барыбер үзе барып эшлидер. Моның белән мисал безгә күрсәтте. Һәм мисал өчен, мисал өчен китерәм, кардәшләрем, арабызда, менә кемгә ярдәм итәм дигәндә, арабызда елдан елга арта саны шул кешеләрне, ул кешеләр җәмәгать мөмкинчелекләре чикләнгән кешеләр, инвалидлар әйтик. Сукыр булсын, башка булсынмы, аларга да менә шул Рамазан ае белән файдаланып, Ярдәм итсәк, бик зур әҗер-савап булачак. Чөнки без бит ул кыйссаны беләбез. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер сукыр кешене гел ашатадыр иде. Яһүди иде ул вакытта. Үзе җимершатып ашата торган булган кулыннан. Ә теге ул пәйгамбәр итеп, пәйгамбәр икәнлеген белмичә, пәйгамбәрне сүгеп утырадыр иде. Менә Мухаммад болай, тегеләй, үзе белмидер иде. Ә пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм шуларны ишетеп, Бер сүз эндәшмичә ашата торган булган. Нәтиҗәдә ул сукыр кеше ул пәйгамбәр икәнлеген белеп ислам динен кабул итте. Менә бу нәтиҗә. Без дә шулай кая кемгә ярдәм итергә, хоть әбигә килеп фатирын җыештырып алырга була. Хоть сеткасын алып барып, ул ярдәм булачак. Асыл ният Аллаһ ризалыгы өчен булсын. Без аңларга тиешбез, намаз әйбәт, Аллаһ шөкер, Аллаһ Тәгалә кабул итсен, алар гыйбадәт, ни, ләкин кешегә дә ярдәм итү ул шулай ук гыйбадәт. Ул шулай ук кыямәт көнне безгә әҗер савап итеп кайтачак, Аллаһ бирсә. Ә бу дөньяда күңелләребезгә бәхет, сөенеч кертер. Чөнки бу дөньяда кануннарның берсе бәхетле булыр өчен башка кешене бәхетле эшлә дигән нәрсә бар, дигән кагыйдә бар. Үзең бәхетле буласы килә икән, башка кешегә, башка кешене бәхетле эшлә. Аллаһ субхану ва тааля Коръән Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва'будуллаһа ва ла тушрику бихи шай'a ва бил валидайни ихсана ва би ва бизил курба вал ятама вал масакин вал джари зил курба вал джарил вал джарил джунуби вас сахиби бил джанби ва ибнис сабил ва ма малакат айманукум инналлаһа ла юхиббу ман кана мухталан фахура." Аллаһының үзенә ихлас гыйбадәт кылыгыз. Аңа һич кемне, кемне, һич нәрсәне тиңдәш кылмагыз. Ә менә хәзер игелек китте. Ата-анагызга, якын кардәшләргә, ятимнәргә, мескеннәргә, кардәш булган һәм кардәш булмаган күршеләргә изгелек итегез, изгелек кылыгыз. Шулай ук сәфәрдә юлдашларга, үзегезгә кунак булып килгән юлчыларга һәм хезмәтче кылларыгызга изгелек кылыгыз. Тәкәбберләнеп мактанучыларны Аллаһта Аллаһ субхана ва тааля әлбәттә сөйми. Ниса сүрәсе 36 аят. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм олы кешеләрне хөрмәтләргә куша. Яшьләребезне дә, кечкенә балаларны да хөрмәтләргә куша. Шуңа күрә әгәр дә бу гамәлләрне без ихлас күңелдән кылсак, Аллаһ субхану ва тааля безне аерып чыга Коръәни Кәрим аятларында. Юъминуна биллаһи вал яумил ахир ва я'муруна бил ма'руф ва янһауна анил мункар ва юсари'уна фил хайрати ва улаика минас салихин. Улаика минас салихин. Аллаһка ва ахирәт көненә ышаналар. Игелек, игелеккә өндиләр, яманлыкка, яманлыктан тыялар. Изге эшләрдә ярышучылар, менә шулар изгеләрдер. Әл-Имран сүрәсе 114 нче аят. Аллаһ субхану ва тааля һәрберебезгә дә шул изге бәндәләрдән булырга насыйп эләсә иде. Чөнки бер яктан кешеләрнең безнең өчен догалары Аллаһка барып җитә. Ләкин Аллаһ сакласын, кешеләрнең рәнҗетүләре дә, Аллаһ сакласын, безгә барып җитәргә мөмкин. Аллаһ Тәгалә һәрберебезне дә шул рәнҗетә торган гамәлләрдән ерак кылса иде. Үзебезне дә, балаларыбызны да. Күп кешеләр арабызда, белмим, мисал гына, бәлки шундый фикер бардыр, белмим. Күп кешеләр менә бер адым эшли алмыйлар. Әйдә намазга бас инде. Нишләп басмыйсың? И, алмыйм, булдырып булдыра алмыйм, нишләптер менә шул басу, басуганы уза алмыйм ди. Нишләптер? Бәлки гөнаһлар арасында кешеләрне кешеләрне рәнҗетү гөнаһы бардыр, бәлки. Бәлки шул бер бирмидер. Шуңа күрә, җәмәгать кардәшләрем, гамәлләребезгә карыйк. Әгәр дә рәнҗеткән кеше, рәнҗетелгән кеше арабызда булса, анарга шалтыратып, яисә килеп гафу сорарга кирәк. Монысыз булмый. Бер вакытта ике мусульман ызгышалар. Мин ди, минем ягымда хак ди. Ызгыштым бер кардәшем белән, ләкин минем ягымда хак. Менә шул көннән бирле иртәнге намазга тормый башладым ди. Аралары бозылды. Шул сәбәп булып торды. Аннан соң ди барып гафу үтендек, яңадан арабызны төзедек ди. Күрештек диттек ди. Шуннан бирле иртәнге намазга торам ди. Шуңа күрә, кардәшләрем, Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә кешеләргә дә хезмәт итәргә насыйп әйләсә иде. Чөнки динебез намаз белән генә чикләнми. Галим буласыңмы син, син табиб буласыңмы син, әгәр дә үзенең фәнеңдә, үзеңнең профессиядә кешегә изгелек, игелек китерәсең икән, дөрес ният белән Аллаһ бирсә гыйбадәт булачак һәм динебезгә чакыру булачак. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм шундый матур сүзләр әйтә. Әгәр бер кеше мусульман кардәшен бер кайгысыннан арындырса, кыямәт көнендә Аллаһ ул бәндәне бер кайгысыннан арындырыр. Әгәр бер кеше бер факирнең хәлен җиңеләйтсә, Аллаһ аның хәлен бу дөньяда да һәм ахирәттә дә җиңеләйтер. Бер кеше үзенең кардәшенә ярдәм иткәндә, Аллаһ аңа үзенең ярдәме дә ирештереп торыр. Гыйлем алу, алу юлы гыйлем алу юлына баскан кешегә Аллаһ җәннәт юлын җиңеләйтер. Кешеләр Аллаһ йортына җыелып аның китабын укыганда мөселманнарның җаннарына тынычлык иңәр. Алар бәрәкәтле булып булыр вә фәрештәләр алар өстендә канатларын җәеп торыр. Аллаһ, алар Аллаһ Тәгалә якын булыр. Бу Муслимнән килгән хәдис. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә менә шул хәдискә лаеклы булып яшәргә насыйп әйләсә иде. Субханaka Аллаһумма бихамдик, ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Валлаху самиуд дуа. فأهل الوفاء كلو